Karim, распаковкага келерге хыяллада идеңме? Әлбәттә. Безнең караганың бармы? Әйе. Иң яраткан выпускың. Киндер турында. Ул бик тәмле выпуск иде. Хәзер бүген безнең робопёс. Бүгенге распаковкада робопёс. Мондай роботны минем кибеттә күргәнем бар. Һәм минем өйдә башка төрле шундый ук робот бар. Башлыйбыз. Башла. Әйдә. Кем аша? Мин? Һәм премия иң яхшы тавыш менә бу ASMR Яхшы ASMR, яхшы ASMR. Инструкцияга карамыйча да менә бу безнең этнең туловищесы булачак дип уйлыйм. Бу аккумулятор. Мотор. Бу аккумулятор, бу мотор. Робот-дог. Алпха. Русча әйтсәк, робопёс. Яшәбез. ASMR дәвам итә. Ачылмый. Син беләсеңме, миңа иң ошаган нинди? Нинди? Дусларым, сез дә аны карагыз, ул зур череп белән. Шундый зур. Дуслар, бу безнең кояштан эшли торган батарея. Текс. Нәрсә бу нәрсә? Тәпи. Тәпи, бу? Көймә. Тән. Юк. Көймә димче. Бу нәрсә? Бу аның арты. Дип. Так, безнең батарейкалар отсегы әзер. Хәзер анда батарейкалар торга кирәк. Мин хәзер солнцезащитный панель корпусы белән эшлим. Шулай. Һәм бу губкалар шундый йомшак, шундый кызык. Сиңа булышыргамы? Дусларым, без моны җыйганда бер крутой момент таптык. Фокус батарея монда. Солнечный рейс монда. Монда, хәзер ул эшли батареясыз. Хәзер ул йөри. Идә тәпиләрен куябыз. Әйдә, башла корпус. Безнең этебез әзер. Аның исеме Кокос. Препятствие булганда нәрсә эшләр икән? Бара. Хәзер. Опа. Кокос йыгылды. Хәзер безнең кокос менә шундый мотор башлыйлы ишәчәк. Йөри шулай да. Юк, әкелә. A few moments later. Идә тагы бер кат. Идәме шулай? Вот. Узмый. Все. Ләкин ул идәндә, берәр кая өстәлдә бик матур йөри һәм берәр нинди препятствиеларны этеп баралар. Менә без
bizning robotni Kokos ismli biz uni shiydik, o'ynadik onun bilan turli prepyatsiyalar ishladik. Karim, sen ishladingmi распаковка? Ey, bir kuşadım. O'yinchi No, lakin menga instruksiyasi shamadi, bir gavur. birdan 10ga qadar necha ball qo'yasiz? Tak. Jida bal. Men bu o'yinchiga 8 yoki 9 qo'yam. Instruksiyasi og'ir, lekin bu o'yinchiq motor ham qiziq. Yozuvlarga unutmag'iz. Kokosqa like qo'ying'iz. Ham kommentariy yozing'iz. Bugunga sog' bo'ling'iz.